Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban hem muhabbet yası bulgan Allah ismi bilen ihtibarıgızga bütün dünya Tatarları Kongresi'nin Başkurtistan vakilligi hem Başkurtistan Tatarları Milli Medeni Avtonomiyasının büyük İslam taqlimatına bağışlangan dini ijtimai tapşırığının bugünkü çıkarılışın takdim etemiz. Assalamu alaikum aziz millet. Ne kadar şatlık, ne kadar kuvançtır ki bizge cemaat. Bu cihan, bu alemge nurlu yaz kile. Avanın şaşaklar bilen tolu bayramı. Anilerimiz hatın kızlar günü de kelip jetti. Bugün programımızı anilerimizge, hatın kızlarga bağışlayımız. Yaşasın bulduklu hem bik aluh istidatlı latif Müslüman hatın kızları deyip dualar kılmaktayız. Mümkünçülükten, şunday motor mümkünçülükten faydalanıp bardıq hatın kızlarımızı, anilerimizni, turmuş ittişlerimizni, kızlarımızı şun көңілден yazının birinci en motor, en yoqti, en жылы bayramlarının birisi 8 mart Халыкара хатын кызлар күнү bilen тәбрик итәсем килә. Безнең халкыбыз күңеленә шулай кирип калган инде бу көн. Ул бит язның башы. Яз ул һәр вакыт ниндидер яктылыкка, матурлыкка, яңалыкка омтылу, нәрсә ниндидер матур эшләрнең башы кебек һәр вакыт безнең күңелләрдә шуңа күрә башланган эшләрегез изге булсын. Күңелләрегез тыныч булсын. Һәр берегезгә хатын кыз бәхете телим, сәламәтлек телим. Һәм һәр вакыт яратып яшәргә насыйп булсын һәр берегезгә. Бәйрәм белән, кадерле хатын кызлар. Хатын кызларыбызны безнекеләр. Мин котлыйм 8 март белән. Бүгенге көндә запись барган вакытта бик салкын урамда 25-25. Мин телим сезгә карамаста тормышта төрле вакытлар була. Анарга карамаста сезнең йөрәкләрегездә, сезнең җаннарыгызда йылылык булырга тиеш. Йылылык гаилә йылысы булырга тиеш. Тормыш йылысы, эш йылысы, бөтенесе йылысы булырга тиеш. Мин сезгә телим бәхет, сәламәтлек, саулык, гаилә бәхете. Бәхетле булыгыз кызлар. Нак әһли ислам галимнәребез әйткәнчә, кояш ничек бу галам, бу җиһанга үзенең нурын, яктысын чәчкән. Тылсымлы бер барлык булса, ай һәм кояшта. Яратылган заманнан алып нинди тәсирәтен калдырса, безнең өйләребезгә ям, ашларыбызга тәм биргән газиз әниләребез, хатын кызларыбыз да шулайдыр. Алар безнең арабызда сүнмәс һәм сүрелмәс барлыклардыр. Хатын кызларга бәйрәм уңаеннан мин нинди генә теләк теләсәм дә ул әз булачак. Нинди генә теләк теләсәм дә әз булачак. Әлбәттә безне аналар 9 ай буе йөртеп тапканнар, дөньяга китергәннәр. Алар безне карап үстергәннәр. Алар безгә сеңдергәннәр. Алар кеше тәрбияләүче, бала тәрбияләүче түгел, алар милләт тәрбияләүче. Шуңа күрә мин алар алдында гомер буе бурычлы. Мин теге аналар турында, хатын кызлар турында бик күп яздым. Ләкин минем гомеремне җитмәячәк аларга мәдхи укырга. Мин аларның барсында бәйрәмнәре белән чын күңелдән котлыйм. Бәхетле булсыннар, сәламәт булсыннар. Әлеге күк мәңге кояш кебек балкысыннар. Уңышлар. Бөек ислам галимнәребездән булган Закир Кадери бабабыз хатын-кыз мәсьәләсе шул кадәр мөһим һәм тормышыбыз аларга шул кадәр нык бәйләнгәндер ки, без ирләр хатын-кызларыбыз аркасында гына яши алабыз дип бәян итә. 8 март көне мин bütün хатын-кызларны, татар хатын-кызларын тәбрик итәсем килә, шын күңелдән. Менә безнең халык хатын-кызларыбыз булмаса, шулай итеп шәшәк аталмас иде. Безнең ул хатын-кызлар бөтенләй бердә безнең. Нигезидә, гаиләнең нигезидә, балалар да туралар үстерәләр. Менә шуның өчен аларга барысына да зур итеп бәхетләр, гаилә бәхете теләйм. Хатын-кызлар бәхете теләйм. Безнең алар терәктә барысы да безнең хатын, безнең өчен хатын-кызлар. 8 март уңайы белән
көз алдында тұрған өзіміздің татар хатын қызларын һәм барлық хатын қызларны құтлыйсым келе, аларға зор уңыш тілейсім келе, һәм тағын мақтап өтесім келе біздің татар хатын қызларын. Алар шул хәтле менә безнең эмблемада эшләгән тюльпан чәчкәсе кебек ялт итеп торалар. Алар чиста да, алар гаиләне дә матур тоталар, алар тәрбиялиләр. Шуның өчен аларга мен тазалык теләр идем, чөнки безнең милләтнең киләчәге алар кулында, алар киләчәк буынны тәрбияләүчеләр. Татар халык шагыйрыбыз Равил Файзуллин үзенең иҗадында хатын кызларга әнә шундый мәдхия дуга яза. Тилерткән, сөюендә яндырган, һәр күзәнәкнең куәтен иҗади кабындырган, ил алдында кызармаслык эшләргә дәртләндергән син шибәргә. Мәдхия язам, данлыйм, хатын кызның тик шундыйын шан хатын кыз дип таныйм дип баян итә. Мөхтәрәм һәм газиз хатын кызларыбыз, Уфа шәһәре Ихлас мәхәлләсе исеменнән һәм бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге исеменнән сезне ихлас йөрәктән халыкара хатын кызлар бәйрәме белән котлыйбыз. Ир-егетләр өчен нәнәйләребезнең тәмле ашлары, әниләребезнең назлы куллары, сөеклеләребезнең иреннәре һәм кызларыбызның көләч йөзләре безләрдә иң изге хисләр уята. Әлбәттә, динебезнең һәм халкыбызның тарихында да хатын кызларның роле бик зур. Сөйкле пәйгамбәрбез Мөхәммәд хәзрәтнең дә хатыны Хадиша анабыз инде сөйкле пәйгамбәрбез өчен тормышын курбан итәргә әзер иде. Һәм инде Гайша анабыз пәйгамбәрбезнең йөзләгән хадисләрен безгә җиткерде. Һәм инде халкыбызда да Сөембикә, Ханбикә образы, Мөхлисә бүби һәм башка газиз ханымнарыбызның да тарихлары, аларның сүзләре һәм образлары тарихыбызда саклана. Ислам динебез, кешене кеше иткән динебез. Һәм инде Аллаһ Тәгалә сезләргә сәгадәтнең, бәхетнең уфыкларын киң итсен, тормышларыгыз матур булсын, сәламәт булыгыз. Хөрмәтле гүзәл затларыбыз, Уфа Нур Татар дәүләт театрының барлык иратлар исеменнән сезне яз бәйрәме 8 март белән чын күңелдән тәбрик итәм. Үзегезгә һәм якыннарыгызга гаилә бәхете, иминлек, татулык телим. Йөзегездән һәр вакыт нур бөркелеп торсын. Без сезне яратабыз. Без сезсез яши алмыйбыз. Бәйрәм белән. Хәзер сезнең игътибарыгызга, җаннарыгызга рәхәт, тәннәрегезгә сихәт бирерлек хатын кызларыбызга багышланган риваят тәкъдим итәбез. Ошбу риваят акыллы хатынның бер юлы 3 кешене коткаруы хакында. Явызлыгы белән дан казанган, кан куеп яшәгән бер залим кеше бер вакыт бер хатынның ирен, улын һәм ир кардәшен әсирлеккә алып зинданга бикләп куя. Инде хатын күз яшы белән ялварып бу залимгә бара. Залим әйтә: "Буларның өчесенең берсен гафу итәрмен, коткарырмын, җибәрермен. Син аларның кайсысын сайлыйсың? Ир кардәшеңнеме, улыңнымы, иреңнеме?" дип сорагач, хатын әйтте: "Илдә ирләр күп. Ир булар. Инде ул табармын. Теләсәм, бик күп итеп ир балалар тудырырмын. Әмма ир кардәшемне таба алмам, чөнки әнкәм миңа ир кардәшемне инде тудыра алмас", диде. Хатынның бу акыллы сүзләре залимның
көңіліне хош келе. Аның сөзлеріне хайран бұла. Һәм әйтә: «Мен бұларның үшісін дә құтқарам, сиңа тапшырам», диде. Чөнки син тугры сөйләдең һәм дөрес сайладың. Туганлык, кардашлык хисләрегезнең бу кадәр көчле булганын исбат иттең, дип, бұларның үшісін дә бу хатынга тапшыра. Газиз кардашлар, ушбу риваяттан шундый бер дәрестер ки, сөйкле пайгамбарыбыз буйырганча, акылы булмаганның дине дә юк дигәннәр. Менә бу хатынның акыллылыгы, зирәклеге аркасында бу хатын үзенең үш сөйгәнен бер юлы коткара. Менә шушындый фикер йөртә белү, туганлык, кардашлык хисләрен дөрес бәя бирү һәм нәсел-нәсәп, кавым кабиләгә, милләткә сөйгәү сәгадәт саклау һәм диндар булу, ул барыбыз өчен дә аны тәрбияләү фарыздыр. Айы, динен сөйгән һәр вакыт рахат һәм хозурлыкта яшәр. Ул кешеләрчә мәгърур һәм курыкмыйча гомер кичерер. Өйләребезгә ям, ашларыбызга тәм, йөрәкләребезгә илһам бирүче газиз әниләр, апалар һәм сеңелләребез. Без күңел түребездә сезгә карата әйтеп бетерә алмаслык ихтирам, тирән моң һәм мәхәббәт йөртәбез. Шуның куәтле бер дәлиле тарихыбыз төпкелләреннән килгән хакыйкать. Хәзер каһарман һәм шөһрәтле хатын-кызларыбыздан булган Мәрьям Султанованың тарих төпкелләрендә, тарих сахифәләрендә калган бер хатирәсен тәкъдим итәбез. Бу тарихи хакыйкатьне без Нәфисә ханым Акчурина тарафыннан оештырылган дискуссион клубта ишеттек. Вот у нее настоящее имя юридическое писалось Мариамна. Мариамна. Это была вообще необычная женщина. Вот, у меня на сайте есть такая маленькая публикация про террор. Где-то примерно в 1910 году, я же не помню уж в каком году, к нам приехала группа анархистов с Урала. И они обложили всех купцов рэкетом. Рэкет. Полиция узнала об этом. И поручили это дело одному такому старому полицейскому, ну, которого все знали, вот, как вот, член семьи. Он обошел всех этих предпринимателей. И они ему говорили: да, вот получали угрожающие письма, да, вот мы им дали там 500 рублей. Ну, для человека, у которого там оборот капитала 500 000, это вообще копейки. Вот. Никто не согласился сотрудничать с полицией. Все говорят: ну, надо их поймать, террористов-то, этих анархистов. Их надо поймать. Никто не согласился. Она одна согласилась. Она согласилась, они тоже ей написали угрожающее письмо. Она согласилась помочь полиции поймать террористов. Потому что она жила, ну вот у нее дом был напротив мечети соборной, да? А там ниже по Илинской, по этой Валиде сейчас, где сейчас этот большой такой дом, риэлторы сидят, там была Илинская церковь. И они договорились с террористами, что когда из Илинской церкви выходит много народу после службы, она туда придет, и в этой толпе к ней подойдет, значит, этот самый боевик, и она ему отдаст деньги. Вот. Но он был, естественно, вооружен. Вот. Она не испугалась, пошла. Ну, там были рядом замаскированные полицейские. Когда она ему передавала денег, они его схватили за руки. Надо хватать сразу за руки, чтобы он не мог воспользоваться оружием. Вот. Они его скрутили. Вот она единственная из всех уфимских предпринимателей. Она пошла, вот, не побоялась поймать рэкетиров. Ну, вот. Хәзер сөйкле хатын-кызларыбызга җыр моңнарыбызны һәдиядән кылабыз. Кеше белән яшә, диде әнкәй. Дус кешеләр җирдә бик кирәк. Белеп булмый кайчан элеп кала, кайчан туктап кала бу йөрәк. Кеше белән яшә, диде әнкәй. Үрнәк булып бала чагага. Күрше күлән үгетләрлек булсын,
Қош жиырса ұнық бабаға. Кіші білән яшә диде әнкәй. Кеңешләшеп яшәү бик кирәк. Күрше күлән, тату кардәш, ару, таяныш ул җирдә, зур терәк. Бәйрәм белән. Ай югары, айга менәм килә. Айга менеп түбән карап, ине күрәм килә. Айга менеп түбән карап, ине күрәм килә. Кыдарып кояш сыкканда, нурдар һибелә баксага. Күдем төшә, күңелем төшмәй, һинән башка бүтәнгә. Күдем төшә, күңелем төшмәй, һинән башка бүтәнгә. Акла суклы ал тасмаңды, тагып ебәр тәңкәңә. Шул егетте яратам дип әйт Зөләйха әсәңә. Шул егетне яратам дип әйт Зөләйха әсәңә. Әйт Зөләйха әсәңә. Büyük İslam muğalimlerimizden bulgan Rizayddin Fakhriddin Hazretleri xatınları terbiyeli bulgan millet terbiyeli deyip bizlerge nasihat ide. Biz halkımızga şerifiyet, kadir hürmet tilep dualar kılmaktayız. Dağda yaşasın bulduklu hem bik uluh işçilikli latif Müslüman hatın kızları deyip dualar kılmaktayız. Bugünkü programımız indi ahırına yakınlaştı. Sizlerge bu bayram günlerinde canlarınızga rahat, tenlerinizge sihat dileybiz. Uluh vatanımız Rusya'da ve cennet gibi memleketimiz Başkuristan'da baxıt yaşayız. Cihan kuşağında eminlik yıldızınız balkısın kadirli hatın kızlarımız.